Bismillah, elhamdülillah, ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabi ecmain. Bizniki bugün 5. ders Allah kursa. Bizim dersimizin temaları neydi abiler? Simya turunda. Ne istiyor simya? Biz sizinle bilen algan idik. Aile. Bu isim düşürdüğün birini biz de okuganda bir malaya вопрос verdiler. Ne istiyor su imiş? Su. Arap dilinde. Olayta su ol su. Su ol su. Bu da buldu. Ne istiyor simya gayle? Ne istiyor gayle ol simya? Имеется в виду просто дословный смысл перевода түгел, не істе ол аңлата. Да, сейф, да? Но, alhamdülillah, bir biz onu anladı. Biz sizlerden aldık. Nende işler, nende sözler bizni семьябыз bilen yakın yasый, yılılıkны biznin семьяда поддержать ite. Nende işler, sözler bizni семьядан yaragayta, hem de biznin yılılıkны bitire. Biz ayttık, семья elbette de ani bilen bala arası da, bilen hatın tağı arası da, даже семья bulmasa da biz aytken idik, iki kollega arasında, iki brat arasında, iki dus arasında da şoluk sözlerini biz kullansak, использовать etsek, yılılığımız arta alar arasında da обществоға da fayda kile, обществода дружнаrak bula, обществода yılыrak bula. Семьялар дус bulgaç, общество yakşı dus bulgaç, любой авырлыкта bir-birimizге buluşasında, bir-birimizге kilesinde, halinde bilesin, anın şol konечный rezultatı buladı. Әле biz sizler bilen kile, biz şunday termini как әти. Әти на самом деле зор роль уни семьяны башкаруда, семьяны тотуда, балаларны тотуда. Именно бар шундай понятие как әти бар юк. То есть әти бар, но ол юк. Ничек анаңларга? Семьяда әти булгач, ол как физически әти бар, но эмоциональный әти юктыр. Ол ничек біз моны аңлыйбыз? Кайсыгыз әтер? Молодцы. Да, акча таба, юлда, юри. Да. Әти былай бар, но әти юк. Bu indi tağı da nişek siz әттегіз, dürüst әттегіз. Семьяда әти бар, но ол семьяға внимание бермей. Вот шол мында важно. Да, әтинен üstünde семьяны содержать итәргә, багырга, может быть, хәзер тагы да может авыррак акча табаргадыр. Икеши күбрәк вакыт үткәрә, то юлда, то эштә. И соответственно ул өйдә дә часто була алмый. Но ул яхшы, янын өстендә ул. Но кайчан ул үгә килә, ул все равно түгә килә. Көн бу эшләсә кичен килә, иртәс тө китә. Юлга китсә, допустим, 2-3 атнага все равно килә, бер атна үдә тына. Вахтовый режим булса да, все равно 2 атна үдә, 2 атна эштә. И шул вакытны важно әтигә, әти инде балаларының әтие, ул була, хатының ире була. Шунда семьяга важно внимание берергә. Ничек семьяга внимание берергә? Балаларың белән вакыт үткәрергә. Кадр алар белән чыгарга, кадр алар белән йөрергә. Вот самый простой мисал китерәм. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям безне тәрбияләде. Үзенең сахабаларын тәрбияләде. И күп вакытны ул тәрбияләде кай төштә?
Ничек ул безне тәрбияләде? Пәйгамбер саллаллаху ул просто сөйләмәде, просто как сүз белән генә түгел, ә күп вакытны ул сөйли иде определенный төшләрдә и именно эшли иде. Шул вакытны кайчан кем беләндер взаимодействовать итә иде. Да, ул хотбалар сөйләде, ул вязлар сөйләде, но күп вакытны аның тормышында ул өйрәтә иде иланнарны, өйрәтә иде халыкны, өйрәтә иде сахабаларны, именно ниндидер поездкада, ниндидер случайда, ниндидер эштә, кайчан алар бергә катнашалар. Бер пример китерә аласызмы шул безнең дәресебезгә? Кайчан ул өйрәтте, аңлатты именно поездкада или ниндидер эштә? Бармы примерлар? Ну, яхшы беләсез, но пока шул кайчан бала кеше белән алар ашы иде, аш вакытында кайчан алар бер-берсе белән утырганнар, ашы иделәр, и анарга каршы бер бала утырды, яшь кеше, кайсының кулын эшләде ашаганда, ту аннан ала, ту моннан ала, ту кеше каршына асыла, ту үзенең каршына ала. Кулы так ишлай йөри иде. Пәйгамбер саллаллаху шунда әйтә: "Я гулам", и бала дигән, бала, яшь кеше, юноша, Алланың исеме белән дигән ашка тотон, и аша ниәстә синең каршыңда. Ол уже по ситуации өйрәтте, баланың итенешен күрде, и сразу шул ситуацияны анарга аңлатты. Вот ул бер пример взаимодействиеда. Икенче пример, кайчан ул беләсез сахабаны утыртты артына үзенең хайванына шлайвет. Утыртканда ни әйтте? Анарга обратился исеме белән, һәм дә әйтте: "Беләсеңме дигән син Алланың хакын, и беләсеңме синең хакыңны Аллаһ Тәгаләгә карата? Кемнәрне Аллаһ Тәгалә утка салыр, кемнәрне салмас?" Шундый сүзләр сөйләде Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. И шул яшь кешегә кайчан алар бергә утыртты и бергә баралар. Аңлыйсыз? Шундый ситуацияда. И шундый ситуациялар бик күп. И без дә әйтәбез, кайчан әти үзебез күп вакытны юлда булабыз, акча табабыз, семья ашатабыз, ул безнең өстебездә. Но кайчан үгә киләбез, шулай ук семьяң белән чыгу, алар белән йөрү, балаларың белән йөрү, ул үзе бер тәрбия. Шул син йөргәндә не обязательно балаңны утыртасың да сөйлисең анарга, виз вот шулай кирәк. А ул может тыңламаска, и скорее всего тыңламый да. Ол тыңлый шул вакытны кайчан сиңа полностью довериегә керә, тыңлый шул вакытны кайчан аның хәле яхшы шлайвет, тыңлый кайчан синнән дә ул эшне күрә тагы да. И сәфәргә барганда, юлга барганда, балаң белән, семьяң белән просто утырасың да, элементарный пример. Хәзер без сәфәр девасы укыбыз. Все. И сәфәр девасы ашасың да семьяң белән бергә укыйсың. Бер чыгасың, ике чыгасың, 5 чыгасың, и ышанмыгыз, баланың ишендә кала, башында кала, и хатыныбызда өйрәнә башлый, и үзең белмәсәң дә, үзең дә өйрәнә башлыйсың. Потому что балаларың монда өйрәнгән инде, сиңа тоже кирәк өйрәнергә. Үзеңне дә ул стимул бирә дальше развивать итәргә. И именно шул сәфәрдә. Кадр төштең, аңлатасың, кадр утырдың, ашарга аңлатасың. Виз затны ул шул процесс тәрбиянеке була. И шунда вопрос. Ир кеше каятана, вот виз кеше ары, ир дә хатын да бөтенебез ары, но ир кеше каятана, вот сездән сорыйм, кая сез тынасыз? Үдә. Молодец. Кеше үдә тына. Висегезме согласны? Или кем үдә үзгә төштә тына? Үдә имеется в виду, үзгә төштә дә может тынарга, в хорошем смысле, просто вакыт үткәрә. Да, но в основном ир кеше тына кая? Үдә, в основном. Кайчан ул юлдан килә, арып килә, үгә килә, яхшы ашка, чтоб каршы алсыннар, ул тына, аның иши спокойно була. Без әйттек, семьяның бер максаты, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, бер-берегез арасында яратулыкны салдым, чтоб сез нишләгез, табыгыз анда успокоение. На самом деле шулай бар да.
тынычлык ир кеше үйдә таба. Хот ниндез баса, зур, кечкене, ремонты бар, юк, без разницы. Ул үз evinde тына. Потому что анын семьясы анда, анын балалары анда, и ул анда тына. И хатын кеше тиеш аңларга шуны, что ир үз evinde тына. И визатно предоставить по мере возможности, чтобы ир нишләсен, успокоение тапсын шул үйдә. Ну, атабыз вот әгәрдә үйгә килгәч хатын тотынса, билет итәргә, хатын тотынса, ишекне ачкач ук место, претензия корорга, то ир кешегә авыр була, ышаныңыз. Авыр, потому что Аллаһ Тәгалә яраткан ул шулай кешене. Ул виз монда бар, да, и иргә авыр була. Ул может бер дәшмәскә, ике дәшмәскә. Аннан уже ышаныңыз, ир тына алмый үдә, но анын жаны тынуны все равно тели. И ул все равно тиеш кадр тынарга. Соответственно, тына үдә түгел. Ярый, альхамдулилля, без Аллага шөкер мусульманнар үдә булмаса да, все равно вакытларны тырышабыз үткәрергә инде харам юлсыз Алла кушканча. Шулай кешенеке шундай рамкалары булмаса, семьясында тынычлык тапмаса, ул соответственно китә үзгә төшкә тынарга. Да, үзгә, потому что потребность бар шуны. Шуннан безгә важно белергә, что ир кеше тына үдә, эшли халык белән. Хатын кеше тына кухняда тәнле, вот как раз хашунарга килә бездә. О, бик замечательно, потому что хатыннар дөрес әйтте. Как раз шуны әйтә. Ир кеше эшли халык белән тына үдә. Хатын кеше эшли үдә, тына халык белән. То есть кадр чыккач, дустын күргәч, әниен күргәч, үдә нитмәсә, ерак регионда булса, evine баргач, илкеге халгын күргәч, яхшы, ну, атек развеять ителгәч, шулай тына башлый. Тагы да мен уйлыйм, кадр чыгу, ниндидер сәфәргә бару, ир белән хатын, балалар, иногда может балалар булмаска, потому что тыну аталар өч төрле була, шулай. Просто без иногда путаем. И тынарга барабыз, киләбез үлгәннәр, арыганнар. Аңлыйсыз? Бар тыну үзең вот лично как ир кеше яңгыз тынасын, бар кеше син тынасын ир белән хатын, бар тынасын бергә общий семьяң белән. Вот. И аламнарны да кирәк йөртергә тындырырга, хатынны да кирәк, и үзеңә дә кирәк. И шуны шул затларны кеше сайлый башлый, аңлый башлый да все, и әзген бер чыгулар анарга реально күп файда китерә. И кайтабы шунарга. Ир кеше эшли арый, хатын кеше тоже эшли арый. Хатын кеше ул үдә эшли, ул бага, ул да, на самом деле неблагодарный эш аларныкы. Потому что көн буе иртәсеннән кичкә тәке эшли, избашулык берне алышынмаган. И соответственно ир кеше может әйтергә көн буе тәке йөрисен, берне эшләмисен. Опять удар катынга кызга. Потому что ул авыр. И шулай хатын да ирне сразу каршы ала ишектән может әйтергә берне дә эшләмисен, тәке йөрисен. Шундый непоняткалар на самом деле безнең арабызга савыклык китерә. Савыклык китерә и может даже ничего әйтергә концовкасы какой-то может булырга. Шул затларны соответственно безнең аланнарыбыз күрә, үсәләр шул модель поведениены күреп, и алар да безнең эшли, безне шулай копировать итә. Копировать итә. Аннан не әйтергә була, если кычкырып кенә планыңны нигәдер өйрәтәсен, ул өйрәнә алмый. На самом деле шул затларны белеп, и тихо гына систематически киргизеп тормышыбызга, и күп вопрослар, күп проблемалар бездә Алла кушса тишелә, ишелә. Вот. Шунарга кайтабыз. Шуннан ир кеше, әти кеше вакыт тапса семьясына, баласына, ул бик яхшы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям
айтабыз ничек өйрәтте именно ниндидер случайларда, ниндидер поездкаларда, ниндидер бергә ике кеше бергә ниндидер эш эшләгәндә. Шунда кеше өйрәнә. Ну үзебез дә беләбез, балаң белән чиктең кадер йортка, син шып сугарга өйрәтәсен үзен кычкырып, ул күргәнедәк пример. Элке же үзең сугасындагы күрсәтән шулай сугарганда, шулай алырга, и шып сугуда, и кеше белән отношениеда, катнашауда, алар как бы өйрәнә торган затлар, и кеше өйрәнә ул затны кандыр. Если ул күрә әти вот шулай янтыкка суга, ул может тоже янтыкка сугарга, пока ангаргынчык. Аңлыйсың, күрсә турук суга ул. Не ул күрә, алан шул затны тотына копировать итәргә. Шуннан әти өйдә булгач, обязательно семьясына вакыт выделять итәргә и уделять итәргә обязательно кирәк. Потому что әгәр дә әти югалса семьядан, ну, естественный потребностьлар әтәбез синеке дә бар, хатыныңныкы да бар, балаларыңныкы да бар, и ул зат бирелми. Ул зат бирелмәсә, обязательно халял юл белән кешенең мыслясы уже китә аны табырга, но уже может быть халял юл булмаска. И әтәбез шайтан семья арасында, ике кеше арасында тагы да ул бик тырыша инде айырырга, бик тырыша сырларга инде айтман сүзеңне дә могут сырлап койтып китерергә, уйлар китерергә сиңа, и шайтан постоянно тырыша шул ике кешене айырырга. Бу казалось бы ниндидер мелочный шундай затлар, кайсы динебездә, кайсы пәйгамбәр саллаллаху шулай ук күрсәткән, и без мусульманнар, пәйгамбәрнең өммәте шулай куллансак шул затларны, әзәр генә, тиха гына, то безнең хәлләр яхшырыр иде. Хотя бы было просто попробовать итәргә, и результатын сразу уже күрәсең, что чыннан да бар файдасы. Әле кайтабыз әни шулай ук бар, әни шулай ук юк может булырга, шулай бит. Әни-то ул үдә, но может быть и юк булырга. Юк имеется в виду физически ул семьяда, ире янында, балалары янында, но эмоционально может булмаска, потому что хатын кеше арый, хатын кеше арыгач анарга танарга кирәк, тыну булмаса, так ул авырая, шыдый, и шадамның бар все равно чашкасы тулада, и тотына ташырга да. Таша да, и ул висеңне ебетә ул. Висегезгә мен дияшлеге тие. Шуннан шул чашка тулмасын, время от времени тихо гына шул чашкадан ала барасын. Ул потому что нормальный, естественный зат. Кеше арый и кеше тына. Кеше арый, кеше тына. Кеше тына күрәсен, мәчеткә киләсен, изгелек кыласың, син уже көч аласың. Шулай. Вот хәзер без постоянно кем юлда, кем ниде, шундай заман кайсыда, но күп кайгыртасың, күп стрессовать итәсең. Но безнең намазыбыз булмаса иде, изгелегебез булмаса иде, безгә бик үтә, как мусульманнарга практически авыр булыр иде тормышта торырга. Бу син киләсен Аллаһ Тәгаләгә и намаз укыйсың, син тынасың, синең башың тына, синең йөрәгең тына, син жалуешься Аллаһ Тәгаләгә, син көтәсең Аллаһ Тәгаләдән. Бәлки телең белән сөйләмәсәң дә, йөрәгең белән сөйлисең вот Аллаһ Тәгаләгә, что мин килдем, гөнаһларымны афу чтоб итсен, мин синдә нуждаюсь, син генә мине саклаучы. И шулай кеше сөйләп, көч алыр. Потому что Аллаһ Тәгалә реально көч бирә, шул именно изгелекте. Үзгә халык мусульманнар булмаган шулай ук эзлиләр шул источник энергияны. Бисе эзли, алар кан таба, кемдер китә кадәр тавташ арасына, ниндидер монахлар янына, реально шундай күп кеше хак, кстати, практика шундай бара. Аңлыйсыз, кемдер кадәр семинарга барып утырып тана, ну все равно висесе кадәр тана. Без ценит итсәк безнең намазларыбызны, Алла белән сөйләү, момент вот кашан отключаешься, дөньяны отключаешь и Алла белән каласың, уйлыйсың, үзеңнән барлыгны, нигә Алла яраткан сине, вис сиңа ул көч бирә бара. Без аны может даже сизмибез, но шаныгыз намаздан соң киләсен, үзгә хәлеңдә дәват, настроениеңдә хәлеңдә яхшы, үзгәңдә һәрбер шагың савап синеке, беләсең результат бар. И сиңа яхшы була. Аллаһ Тәгалә безгә шуннан
ценностен тоже белерге и ценить итәргә насип итсен. И шулай ук семейные отношения, семейный тормыш та шулай ук килә вакыт яхшы, килә вакыт ул арый башлый. Просто кирәк вакытлы шашканыз түгәргә алырга, вакытлы тынарга, вакытлы әзген ниндидер сүз айтырга. И шулай и семья бик бәхетле постоянно булыр. Ул аны поддержать итәргә кирәк. Шул безнең инде целебез халыкка әйткезергә, динебез кушканча дөрес, илкеге булган кайбер стереотиплар, кайсылар бездә якобы бу оят, якобы бу тиеш түгел сүләнергә. Шуларны тырышабыз тетәргә, потому что динебез безнеке бер Алладан килгән, и динебезчә без тырышабыз сүләргә. Соответственно, китерәбез примерлар безнең тормышыбыздан, Әби бабабызның тормышыннан, сахабалар тормышыннан, ничек алар обычный халык шулай тормышлар алып барганнар, и всегда берче алар успешный, берче хәлләре яхшы булган. Шулай ук атабыз әни булса, эмоциональный булмаса теге, ну бар ниндидер гәүдә, или ир ниндидер гәүдә үдә йөри, но юк дәшми, юк ничек әйтергә, юк внимание, юк ничектер йөрисең бите. Да, кеше бар, син йөрисең, как будто юктыр да, ничектер. Аңлыйсың, и шунда отношение бик авыр була. И балаларга тоже. Тем более балаларга кирәк вот эмоциональный теге яратуны бирергә, сүләргә, аңлатырга, аңларга аларны, сүләргә алар белән. Ул обязательно кирәк. И без шулай булсак, как бы кеше бар, әни бар, әти бар, но анын ничек әйтергә, как будто юк кебек ул. Эмоционально, потому что булмаса. И шулай ук семьяга икән вакыт уделять итү, ул оказывается тоже обязанность кешенеки. Обязанность, потому что ул безнең семьяны безнекен тута. Может быть, кемдер уйлый, минем ирнем как обязанности семьяны багырга, ашатырга, бөтен хаҗатларын аларга, обеспечить итәргә. И все. Ул да бар, но семьяң белән булу эмоциональный, аларга вакыт бирү бик важно, шулай ук важно ул да. И шулай ук может әни кеше үдә булмыйчык, бәлки эшлидер кадр, иртәстү китә, кичен килә, и шул продолжается, может быть, годы. Ир тоже эштән килә, тоже семьяда кемдә юк. Икесе дә арый башлагач, тынарга тыналмыйбызмыдыр, или тынмыйбызмыдыр, и бер-беребезгә шашкаларны түгешәбез дә, и бер ниндидер килә, ничек әйтергә, шундый бер яхшы бер картина килә. И яланнар да аны күрә. Шуннан безгә Аллаһ Тәгалә биргән приоритетларны расставить, куярга шулай, что вот шундай пример китерәм шул неге. Вот, допустим, банка, вот алабыз 3 литрлык банка, 3 литрлык банкага тиядек зур ташлар тиебез. Аннан тиебез кечкенә ташлар, аннан таки ташлар. И чем без күп таш тиебез, дамы, аннан уже шул банка тула, и зур ташларга урны калмый башлый, кечкенәләр вис тутыра. Сонда уже пәсук инде тиебез, и банка тула. Шул пәсуклар именно кирәкле зат. Кайсына без нишлибез, анарга внимание бирмибез. Зур ташларны тиебез, зур таш белән бер утырада, и кечкенә дә сыймый, и үзгәсе дә сыймый. И шулай ук безнең тормышыбызны да без может иң кирәкле эшләрне калдырабыз соңга, или вообще эшләмибез. Самый кирәкле, самый безгә файда китерә торган, дөньяда, ахирәттә китерә торган эшләр, может быть, самый артка кала. Я вакыт булса эшләрбез, и, как обычно, вакыт калмый. И шулай вакыт белән ниндидер бер тетрәү килә отношенияларыбызда. Шуңа күрә иң беренче безнең семьябызның отношениясе, бер-беребезнең взаимопониманиесе, Аллага ибадат кылу иң өстә тора.
иң уста тора. Аннан уже китә тиха гына үзгә приоритетлар. Шуларны безгә шуннан да өйрәнергә кирәк куярга. Аннан шулай ук может быть хатын кеше күбрәк акцентировать итә вниманиесен и внимание күбрәк бирә балаларына, потому что балалар була дөньяга килә, балалар үсә башлый, аларның потребностьлары була и полностью всецело хатын бирелә балаларга. Все, только алар белән эшли, аларны бага, аларны кайгырта, укыта и тому подобное. И ирене внимание калмый. Була вот шулай кашан может, на самом деле бар, что ир тотуна көнөләргә аннан ыланнарына уже. Потому что, ир тоже тели внимание, юк, потому что весь полностью бирелә балаларга. Шуннан без аткан дигәндә ир белән хатынның арасы тиеш түгел тукталырга отношениедан. Тиеш түгел, давай айтабыз, без инде аткан идек, хәзер давай пока без отношениялар булмасын, вис нормальный, балалар өсен дә яңылчы башларбыз. Типа без көчебезне бирәбез балаларга и балаларны үстерәбез, күтәрәбез. Юк, вакыт үтеп савынып, син аннан елана алмыйсың уже. Шуннан бала үскәндә дә все равно вакыт табырга кирәк, оялмаска кирәк. Була кемнедер соралырга, что нитәргә балаларны баксын, шает кадр бетә киткән кели, бетә китәлмисен, все синеке. Әниеңә, әбиеңә, анда рукардашыңа, кемгәдер бирәеш берәр көнгә балаңны калдыр, чтоб сез именно ир белән хатын отдельно булсын. Әзген чыга төшсен шул бытовой нидан, потому что кеше ары. И багасын көч килә, көч булгач, атабыз ир хатынга да яхшы, балаларга да яхшы, вакыт берчисенә кала башлый. Шуннан шул затларны шулай ук онытмаска кирәк. Үз-үзебезне ничегәтергә отношениебезне багырга кирәк. На самом деле без дә может хәзер именно шул стадияда, но ул еңел эш түгел, просто так. На самом деле, ул синең балаң, но багырга кирәк. Мин бер пример китердем. Самолетта очканыбыз бар, да вот. Самолетта очканда стюардесса или стюард аңлата на всякий, допустим, түтін, пар, газы чыкса самолет içinde кияргә противогазовый маскаларында аңлата. Кнопка басасың, или, допустим, ул каршыңа төшәр шул маскалар, и өйрәтә ничек каян төшәр. То есть паникага имеш бирелмәгез, маска каршыгызга килер, и сез иң беренче кемгә кигезегез? Балаларга түгел. Балаларга имеш. Син баккан балаларыңны күбрәк багасы. Ул ата иң беренче үзегез киегез. Потому что үзең кисәң, син балаңа кигезәләсең. Балаңа кигезә, можеш син, уже сразу газ может килергә дә, исерергә явырга. И аннан үзең дә авасын, и балаң да ава. Потому что самолетта кем дә синең балаңны бакмый. Паника булганда, и ул естественно, что һәрбер кеше үзенең туганын, баласын кайгырта башлый. И алар әйтә иң беренче дигән шул масканы сразу тырышасың үзеңә кияргә, аннан уже балаңа, и уже багасын кемгә булышырга, кемгә нитәргә. Вот. И, мин бе сравнить итәр идем шулай. Әгәр дә без отношениебезне яхшыртсак, внимание бирсәк, то балаларга без тоже бирәләбез. Потому что реально көч бетә, реально көч ул не түгел, ничек. Валяс ителми һәрбер төштә. Көчне бетерәбез, но аларга тоже кирәк. Вот. И шул пример мен уйлыйм, монда урынлы. Бик яхшы пример китергәннәр шуны белән. Төрле кеше может төрлечә аңларга, но сам факт, что шундай эшләр була. Аннары тагы бер бигинде эш, может бездә тагы да развиты, безнең арабызда ир белән хатын арасында бер-берсе белән соперничать итәргә. Бер-берсе белән бер-берсен алдырырга. Ир алдырыргысы килә хатынны, хатын ирне. В основном, наверное, хатын тырыша, может быть, ирне алдырырга. Шайбы?
Ну, ничек алдырырга, ничек можем пример китерерге алдырырга. Ну да, безнен авылча айтканда да. Ол ниче айтерге, Да, ирден всегда выше, всегда алнада, всегда ничек как бы улгана, может буларга, шунда как бы соперничество бара. И тем самым хатын киши югата üzerinin основной миссиясын, основной вот эшен и тотуна кита орошорга имеется в виду соперничать, физически орошорга түгелинде, а соперничать и бага уже ире белән узышырга. Узышсын мин бик яхшы динебез айта, әгәр дә узыша, ул изгелек эштә. Шайвет, узыша бер сүрә өйрәнгән хатыны. Бу ире бага тоже өйрәнә башлый, влиять итә. Хоп, хатыны бага иреннән сорала, иртәгә нәфел уразасы мин тотыйммы? Тегәтә ирен тот, пожалуйста, и ире уйлана башлый, хатыны тута. Ир тоже тартыла башлый. Или наоборот, ире шулай эшли, хатыны тартыла башлый. Шундый Аллаһ Тәгалә дә әйтә, яхшылык, изгелек эштә ашыгыгыз и соперничайте, то есть бер-берегезне габулыгыз сәбәп шул яхшы эшкә. Но кайчан соперничать итә кеше үзенең урнысында түгел. И всегда алнада булуда, потому что Аллаһ Тәгалә дә әйтә, что семьяның башлыгы ар-риҗалу каввамуна аля-ниса, все равно ар-риҗал мужиклар дигән. И ол алып бара, ол ответственный, ол и хакатын кеше әгәр дә соперничать итеп шул функцияны үзенә алгысы килә, как глава государства, глава семьи, глава региона тик, то хатын кеше бу эштә не справляется просто. Просто не справляется, потому что Аллаһ Тәгалә аны яратмаган, как бы шул эшләрне алып барыр. Хатынның силасы кая беләсезме? Yok, кая хатынның силасы? Yok, именно үзенекендә, как кыз, хатын, ул үзендә. Каяның силасы? Yok, безнең бар сила, да, без можем күтәрергә, мышцалар, да, физически выносливылар. Ай, хатынның кая силасы? Точно, дөрес. Хатын, кстати, күбрәк психологически сабыр итә, потому что бала төн ката елый, да, бала елый, астын алыштырырга. Багасын, в основном хатын ирләргә реально ул авыр ваты. Авыр ул Аллаһ Тәгалә яраткан, аларга авышны түзәргә. Шуннан ирләр бала тапмый да, хатыннар бала таба. Аллаһ Тәгалә белеп, шул функцияны биргән аларга аңлыйсың. Без потому что не можем аны белән справиться. Хатын 9 ай баланы корсагында йөрөтә. Аннан шул баланы таба, анда дөнья авырулары аша үтә анда. Бик авыр, кстати, анда кычкыралар, нитәләр. Аларга бик авыр шул баланы дөньяга китергән. Ул Аллаһ Тәгалә биргән, все равно справляется. И безгә Аллаһ Тәгалә бирсә иде, бала асрарга, бала белән торырга, просто без, наверное, чыдый алмас идек. Нәктер мин ша уйлыйм. Потому что безгә Аллаһ Тәгалә биргән көч, нидер зур эшләр эшләргә, результат багырга. Хатынның аталар силасы кая? Анын слабости, бик дөрес, да. Хатынның силасы, анын слабости. То есть, чем слабее хатын, имеется в виду, ну, аңлагыз, слабее атмиманда кастани, а именно женственные, вот такая, то он более сильный күренә. И хатын аны аңласа, ышаныгыз, ул ничек, ул просто бәхетле кеше була. Ну, Дави санарга кирә. Ну, әгәр дә хатын үзенең слабостен күрсәтмичек и күрсәткесе килгән, что ул сильный, ир белән соперничать итә, может иргә каршы, как бы аны белән соперничать итәргә, то ул сана, в любом случае сана и авырлык үзенә китерә, и семьяга да авырлык була. Шуннан хатын слабый булып, Аллаһ Тәгалә аны яраткан шулай, что ул слабый и ир сильный. И как раз сильный ир аны поддержать итә, сильный ир аны булыша, анарга вакыт таба. А хатын үзенең слабости белән нишли? Успокоение бирә ир кешегә. Ул күбрәк психологически сабыр итә, шавет.
Kübürek atiyek anın nervaları в порядке була. И üs ул миссиясында турса, и шунда как раз и кишинин бәхете дә була. Но була индивидуальный, конечно, ситуациялар. Шулай кадр ир Алла сакласын, каста йөри әлми, вынужден хатын вис шул эшләрне алып барырга. Может быть, шулай булырга. Или ир каста, или ата алмыйсың, төрле ситуациялар була. Но анда может быть шулай хатын вис алып барырга. Но если әгәрдә ир сау сәламәт, виз яхшы, то соответственно хатынның слабый булуы намного анарга яхшырак и намного күрлерәк, и намного женственный, и намного иренә ошый башлый. Вот үзегез беләсез, чем хатын кыз женственныйрак, тем сиңа ошый. Синең хатының шундай булса, син янтыкта эзләмисең. Вот как раз хатыннарга бер сүздә әйткән кели, висесе курка ире икенчене үләнер. Ну, әгәр дә женственный, соответственно, икенчене үләнгесе кели хатын, ир икенчене үләнгесе кели, то бар причина анарга. Просто так түгел, мин иртәс уяндым, әші давай үләнеп багам икенчене. Алай булмый. Андай уйлар киләй, айлап, йыллап. И соответственно, хатын женственный булса, үз урынында булса, ышаныгыз, шундай семьядан, хатыннан балалар да иртә китми да, йылы да, яхшы да тора башлый. Да, Аллах Тәала ирләрне яраткан, биргән возможность шундайны. Но шул ягына баксак, хатынның слабостен баксак, да ол слабость наоборот привлекать итә ир кеше. Потому что ир, ул айталар как добытчик кебек, шулай ул добывать итә, ул йөри и ашата үзенең семьясын. Хатын шул функцияны алса ирнеки, теләсәк выглядит как лев, атек, как көчле вот шундай кеше, мин нитәм. И все, ул вислар вот такая, шул баланс тетелә башлый. Баланс тетелгәч все, и хатын үзе иң беренчедән арый башлый. Хатын арый да все, берни дә эшләй алмыйсың. Ну, соответственно, башымда бик күп ата торган затлар бар. Бик күп. Ну, может быть, атербез киләчәктә, пока может нитәбез. Тиха гына шул темаларга керәбез. Потому что, может быть, и күп вакытны ир кеше үзе хатынын шундай эшли, или же ир үзе хатынын шундай сильно эшли, или же хатын үзе ирен шундай слабо эшли. Может ошай булырга? Может, да. И хатынга да кирәк дөрес аңларга, что ирнең үз функциясы, анын как бы анын үз функциясы и ирнең, то есть, еще айтырга, айтмам ирнең эшенә тыгылмаска. Ирнең эшләре, ул ирнең эшләре үзе эшли, ул авырлыклар күрә, и хатын именно поддержать итә монда эмоциональный поддержка белән, сүз белән. Ничек без айтабыз, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямга кайчан пәйгамбәрлек килде, тау пещерада булганда ул куркынды, шулай, пәйгамбәр куркынды, тирләде, тирага өстеннән, куркыны бул кары китте, әйтегез миңа. Evine gitti. Ol barmadı kimgede. İmenli peygamberimiz gitti evine, чтобы tanışlık tabırgandı. И andaydı hatını Hadişe anabız. İn birinci kişi peygamberimizni поддержать etti. İn birinci kişi peygamberimizge uspokоение verdi. Merhametlik gösterdi kim? Hatını anıkı Hadişe anabız. İn birinci. Anlıyorsunuz mu? И любой irde yaşanınız bara evine tanarga, bara evine spokойствие көрерге. Если ол анда күре, если якшы сүз иште, бер кашанда ол ызбаны калдырмый, бер кашанда китмей, бер кашан озакка китсе де бірнеше күнге иреге ол ызбага, халларын сұраша башы, потому что ол беле анда күш ала ол. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Hadice anabız nişik nindi sözler bilen uspokоить etti. Nindi sözler etti? Amin diye sen yaralılarga bulaşasın, slabılarına bagasın. Да, bak kız, сам факт нindi sözler mında, может быть и не имеется в виду. Но sözlerinin
значениялары и Пәйгамбәрнең подчеркивает итте важностен ул. Ул әйтә, син булышучы, син кешеләргә булышасың, син ярлыларга булышасың, син рук кардәшлекне поддержать итәсең, син семьяны багасың, син. То есть перечислять итте аның иң яхшы качестволарын, шулай бит? Иң яхшы качестволарын перечислять итте. И ир шунда сизә үзенең кирәклеген. Вот любой общество был. Если кеше сизә үзенең кирәклеген, то ул шул төшкә вкладывать ителә башлый, шулай бит? Но если ул анда кирәкми, аны эшкә куймыйлар, аны ценить итмиләр, ул соответственно ары, бик тырышмый. Вот представьте, үзебезне алсак, та дусларыбыз белән дә, и коллегалар белән дә шулай бар. И шуннан Пәйгамбәребез безгә наилучший самый мисал, пример, кайсы хатыны яхшы сүзләр айтып, аны поддержать итте, и Пәйгамбәребезгә яхшы булды. Аны одеял япты Пәйгамбәребез өстенә, бакты, бирде эмоциональный близость, эмоциональное чувство бирде, что ул кирәкле кеше. Вот. И все, Пәйгамбәребез тынды, көч алды, и все. Аннан бакыз Пәйгамбәребез кирәккәндә ашу да күрсәтә иде. Кирәккәндә, саллаллаху кирәккәндә анарга да поддержка кирәк иде. Хәтта и хатын без мог бы айтырга хәзер Алланың илчесе, соң ул дамы нуждается шундай яхшы сүзләрдә. Да, ул да обычный кеше, шулай ук базарларда йөри, шулай ук үләнә, шулай ук сату алуын бара, шулай ук ашый. И безгә ул күрсәтте, если Пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәала шундай ситуация бирде, то безгә ул тагы да инде тиеш, как пример булырга, что ир кешегә шул аның важностен, кирәклеген подчеркнуть итәргә кирәк. Обязательно. Шулай булса, и аттек вот ир ул семьяга килә башлый, йөри башлый, һәрбер вакытны уйлый башлый. Ул естественно затлар. И они кеше дә шулай. Икесе дә взаимосвязаны бер-берсе. Атырга инде һәрбер кеше үзенең урнысын таба. Һәрбер кеше үзенең һәрбер деталь үзенең урнысында булгач, яхшы эшли башлый. Система бара тетелми. Но кашан үзгә детальны, зуратны, кишкерәтне үзгә төшкә куясың, ул бара-бара дай тотына барахлит итәргә, дай тетелә. Все самое элементарное и просто. И без дә аны можем сразу белмәскә, өйрәнергә, укырга, ничек соң һәрбер кеше үз вазифасын, үз миссиясын алып барсын. Һәр кем чтоб үз урынында булсын, и все. И балалар да иншалла үз урынында була. И үсәләр безгә дуачылар булып, Алла кушса, безне онытмаслар, аңларлар, балалар шулай ук безгә рәхмәтләрен укырлар иншалла. Так, безнеке сораулар көтәбез. Бар, конечно, берничә пункт, но алар схожилар. В основном основаны без сезне белән сөйләдек хәзер. Сорауларыгыз? Сораулар юктыр да? Или шуны яхшы аңлатам, что сорауларыгыз юк. Или нидер? Апалардан да, конечно, сораулар яхшы булыр иде. Но яхшы. Вкратце айтканда шулай. Сорауларыгыз булмаса, Аллах Субханаху ва Тааладан соралабыз бәрәкәтле кылсын. Һәрбер мусульман семьяны Раббым Аллаһ Таала сакласын. Берсен тәүфик, хидаят, туры юл үзебезгә, хатыннарыбызга, балаларыбызга, Раббым һәрберебезгә бергә кушаланышып үзеңнең җәннәтеңә кирергә Раббым насип иткәйдең. Саллаллаху аля набияна Мухаммад ва аля алихи ва асхаби аҗмаин.